Микоян. Әйе, Леонид Ильич. 27 сентябрьдә безнең нинди планнар? Бәлки охотага? Бармыйм, Леонид Ильич. Теге барганда да кабан дуңгызы булмагач, мине куып йөрдегез. Шулай булды бугай шул. Бәлки тиз генә политбюро җыеп алырбыз. Ул политбюро дуңгызларны мин суйдым. Леонид Ильич, 27 сентябрь Мәскәүдә зур бәйрәм. Нинди бәйрәм? Татарлар килә. Монгол татарлар мәллә? Юк, мунча ташы татарлары. Измайлов залында шәп, кызык тамаша күрсәтәчәкләр. Мунча ташы эстрада театры. Алар бик яхшы чыгыш ясый. Шунда барабыз, Микоян. Яхшы. Бөтен политбюрога билет ал, яме? Яхшы. Алкышлагыз, кул чабыгыз, мунча ташына.